Без сезнең белән Казанның нәкъ уртасында хәзер. Вознесенская урамында. Элек Вознесенская урамы булса, хәзер инде ул Островский исемен йөртә. Биредә бик матур бина менә күрәсез, затлы, тарихи бина. Бу Клячкино хастаханәсе дип халык арасында йөртелгән. Кайчандыр 19-нчы йөз уртасында бай сәүдәгәр Романов тарафыннан төзелгән бу бина бер катлы була. Моның шул бер катлы шушы бинада сәүдә лавкалары була. Соңыннан инде 20-нчы гасыр башында монда Клячкино хастаханәсе урнаша һәм шушында 20-нчы гасыр башында 13-нчы елда апрельнең бик матур тыныч кичәсендә безнең бөек шагыйребез Габдулла Тукай вафат була. Инде 20-нчы гасыр азагында монда Клячкинода бала табу йорты була. Һәм мин шушында сентябрьнең бик матур, менә шушындай матур иртәсендә дөньяга минем улым туды. Шушы Клячкин бала табу йортында. Клячкинда бала табу йорты. Ни шул кадәр әле моңайдым. Сабыемның тавыш бирүләре кайтавазы сыман Тукайның. Даһи затны югалтуы авыр. 100 елга бер туа торгандыр. Тукай үлгән йортта балам елый. Яңа Тукай бәлки тугандыр. Җыр да шулай авыр үксеп туа. Тыңлап торам сабый тавышын. Кем мәңгелек җырга әйләндерер гасырларның бөек сагышын. Югалтулар аша туа-туа, киләчәккә кыю нык атла. Тукайыңны иртә югалтсаң да, Тукайлыкны берүк югалтма. Клячкинда бала табу йорты. Ник шул кадәр әле моңайдым. Сабыемның тавыш бирүләре кайтавазы сыман Тукайның.